Бердәм Русия партиясының бүген республикада 40-ка якын федераль һәм 50-гә якын муниципаль проекты гамәлгә ашырыла. Аларның кайсысын гына алсак та, халык мәнфәгатьләрен яклауга, тормыш көнкүрешне яхшыртуга, тынычлыкны һәм иминлекне саклауга юнәлтелгән. Шуларның берсе Бердәм Русия партиясының Генераль Советы тарафыннан арасланган балалар спорты проекты. Аның кысаларында авыл мәктәпләренең спорт залларын реконструкциялау буенча программа 2022 елга кадәр тормышка ашырылачак. Ул сәламәт яшәү рәвешенә, мәктәпләрдә физик тәрбия бирүне камилләштерүгә, спорт залларын үзгәртеп коруга юнәлтелгән. Соңгы вакытта районда әлеге проект буенча Муса Гәрәев исемендәге Бишкурай, Этәй, югары Манчар урта мәктәпләренең яңартылган спорт заллары яшь буынга тапшырылса, бу дүшәмбе көнне Кушбакты балалары һәм яшьләре дә шундый шатлыкны кичерде. Мәктәпнең спорт залы капиталь ремонттан соң файдалануга тапшырылды. Ремонтны тулысы белән Ноэль Минникаев җитәкләгән Сфера җәмгыяте уңганнары башкарды. Федераль, республика, район бюджетларынан бүленгән акчага спорт залының җылыту, электр системалары, түшәме, идәне, диварлары, ишекләре яңартылды. Гомумән, спорт залы яңа сулыш алды. Әлеге шатлыклы вакыйга уңаеннан мәктәптә тантана үтте. Чараны мәктәп директоры Айгөл Мөхәммәддинова ачып җибәрде. Администрация школы, все педагоги, учителя, от имени педагогов, родителей, учащихся хочу выразить благодарность всем тем, кто оказал помощь в реализации этого проекта. Всем. И теперь у нас, как я уже сказала, уютный, красивый спортзал. И это очень большая возможность для наших детей заниматься в комфортных условиях, в красивой обстановке, заниматься спортом. Я надеюсь, что среди вас, учащиеся, вырастут будущие олимпийские чемпионы в стенах такого красивого спортивного зала. Дерзайте, и пусть вам сопутствует всегда удача. Ары таба сүз Бердәм Русияның урындагы бүлекчәсе секретаре Рәмил Нуретдиновка бирелде. Хотелось бы, чтобы вот этот обновленный объект, ваш спортивный зал, послужил укреплению здоровья, прежде всего, школьников, для активного использования молодежи села, да и для старшего поколения и ветеранов. Сейчас по всей стране и у нас в республике идет тенденция эффективного использования имеющейся спортивной базы. А для села одним из таких важных объектов, которые можно использовать круглогодично, в том числе и зимой, это спортивный зал. Здесь можно проводить мероприятия игрового плана. Здесь можно проводить мероприятия единоборства, можно проводить различные фестивали, конкурсы, спортивные состязания, да и многие другие мероприятия, связанные и с художественной самодеятельностью. Поэтому хотелось бы пожелать, чтобы ваша Кушбахтинская средняя школа активно, эффективно, с большой пользой использовала этот объект. Желаю всем крепкого здоровья, удачи и успехов. Рәмил Кәүсәр улы ремонт эшендә актив катнашканнарга, физик культура укытучысы Станислав Яникаевка, хәвефсезлек нигезләре дәресләре укытучысы Илдар Хыснуллинга, Сфера җәмгыяте җитәкчесе Ноэль Минникаевка, мәктәпнең техник хезмәткәрләренә, Бердәм Русия партиясының Илеш районындагы бүлекчәсенең, педагогларга Гөлназ Хужинага, Рәфидә Галләмовага, Гөлнур Галинага, Раушания Гыйләҗевага район хакимияте башлыгының рәхмәт хатларын тапшырды. Кушбактыларның шатлыгын уртаклашырга район мәгариф бүлеге начальнигы Гөлнара Кашапова, методист Лилия Мөхәммәдуллина килгән иде. Алар үз чыгышларында яшь буынга район җирлегендә генә түгел, республика, ил күләмендә югары спорт биеклекләре яулауларын теләделәр. Сегодня, благодаря действительно партии «Единая Россия», благодаря национальному проекту образования «Успех каждого ребенка», благодаря администрации нашего района,
нас получился такой прекрасный, теплый, светлый спортивный зал. Для финансирования данного спортивного зала, значит, финансирование было выделено с российского федерального бюджета, было выделено с республиканского бюджета и с нашего местного бюджета на общую сумму 970 тысяч рублей. Много это или мало, но, как говорится, видим, что у нас получилось, да? Прекрасно получился зал. Ребята, сегодня обращаюсь к вам, я хочу сказать, действительно, для занятий физической культурой и спортом созданы прекрасные условия в нашем селе. Сейчас для вас, для подрастающего поколения, для молодежи можно заниматься физкультурой и спортом целый день до позднего вечера. Приглашаем всех взрослых тоже. Пожалуйста, будьте активными, приходите, занимайтесь. Пусть наш спортивный зал никогда не пустой. И самое главное, мы хотим видеть среди вас, уважаемые эти ребята, уже спортсменов, будущих спортсменов. Защиту не только, как говорится, вы защищали честь своей школы, а защищали честь нашего района уже на уровне республиканских соревнований. Успехов вам, что вы покоряли новые вершины именно в спорте. Шулай ук тантанада шушы мәктәптә белем алган. Бүгенге көндә игенче крестьян фермер хуҗалыгын җитәкләгән Рәмил Ганиев, гер спорты буенча Басырның призеры булган, Кушбакты авыл советы авыл биләмәсе башлыгы вазифасын башкаручы Азат Юсупов катнашып, ихлас теләкләрен юлады. Спортны яратырга өндәде. Рахмат зур администрация, отдел образования, тырыштылар, үткәрделәр. Һәм шул инде менә именно партия «Единая Россия». Ул мактанулан түгел, партия исеменнән соңгы 5 елда бик күп эшләр эшләнеп бара. Алса да иң беренче менә үзебезнең бит пункт бар бит. Шуның тәрәзәләре алыштырылды, шушы партийный проект буенча. Алар елда йөздә ул киләсе бирәләр примерно. Дальше Дәшәйковны хәтерләсәгез, ел сайын 5-6-7 тәрәзәсе алышынып, менә 3 ел тоже шул проект белән алыштырылып килде. И бүгенге көндә бит бетте дисәк, партия белән калды. Ансына да зур итеп рәхмәт. Ну, укучыларга инде тырышып укырга һәм шундый спорт залларда зур күрсәткечләр, русча әйткәндә, высоких спортивных достижений. Ата-аналар исеменнән Алсу Хатмуллина балаларның киләчәген кайгыртуларына рәхмәт белдереп, партия проектларының уңышлы дәвам итүен теләде. Безнең авылыбызда, безнең мәктәбебездә зур бәйрәм, шушындый якты, зур спорт залы ачылу бит инде. Бу спорт зал инде мәктәп ачылганнан бирле әйбәт кенә нәтиҗәләр белән эшләп килде бит инде. Менә Илдар Явдатович моңа чаклы физкультура укытучысы булганда бик күп кенә спортсменнар әзерләнде монда. Гел яхшы гына нәтиҗәләр алып килделәр. Бик күп кубоклар, медальләр, грамоталар, дипломнар алынды бит инде. Хәзер менә Станислав Имамович эшләй башлады бит инде. Тоже менә әле яңарак кына безнең балаларыбыз район буенча, футбол буенча беренче урын алып кайттылар. Алла берсә моннан кире дә шушындый нәтиҗәләргә ирешелер дип уйлап торабыз инде. Бүтән условияларда бар менә занимация итәргә шул чаклы әйбәт спорт заллар эшләнгән бит инде. Балалар патриотик рухта тәрбияләнеп үсәләр безнең. Бу эшләрне башкарып чыккан кешеләргә инде зур рәхмәтебезне әйтәбез инде ата-аналар исеменнән. Единая Россия партиясына, РАНО администрациясына, үзебезнең район администрациясына, барлык көчләрен салган кешеләргә дә зур рәхмәт әйтәбез инде. Балаларыбыз ширләмәсен, тырышып укысыннар, бәхетле булсыннар. Үзебезнең авылыбызның, илебезнең лаеклы гражданнары булсыннар. Укытучыларга да шул исәптән инде авыр эшләрендә зур уңышлар теләйбез. Балалар да җавапсыз калмады. Рәхмәт йөзеннән музыкаль чыгышларын бүләк итте.
1985 елда үз ишекләрен ачкан Кушбакты урта мәктәбе 34 ел эчендә район, республика, ил спортчыларын тәрбияли. Мәктәп ачылгач иң беренче яшь буынга физик культура, гер спорты буенча дәресләр алып барган, спорт серләрен өйрәткән, Россия спорт мастерлары әзерләгән. Бүгенге көндә мәктәптә тормыш хәвефсезлеге нигезләре дәресләрен алып барган тәҗрибәле укытучы Илдар Хоснуллин зур горурлык хисләре кичерә. Мәктәп спорт залында нинди спорт төрләре югары урыннарга билгеләсен. Иң беренчесе лыжа. Мин үзем лыжник булгач, лыжа спортына игътибар иттем. Шуның белән бергә барды жүгерү. Ана да китте безнең ату буенча, монага бары дип аталган ул 3 төрдән лыжада жүгерү, турникта күтәрелү, кызлар отжимание эшләделәр. Һәм ату ул вакытта балакалар винтовка ТОЗ-8 дигән мылтыктан атады. Шушы ярышларда иң беренче урыннарны ала башлады. Соңыннан гир ярышлары, штанга күтәрү, көрәш китте. Мәктәпкә яңадан икенче физрук килде минем кырга. Ул Вязов Шаев. Ул национальный борьбаны күтәрде районда. Районда республика күләмендә. Шушы вакытта, мин эшләгән вакытта һәм аннан соң да мин гир спортының түгәрәген алып бардым. Шушы мәктәптә чыгып киткән спортсменнарны күрсәтеп китәсе килә, әйтеп китәсе килә. Иң беренче минем данлыклы спортсмен бу Зинатуллина Шулпан Рәүләтовна, бу Хәлвәт Исламова Шулпан Рәүләтовна, Дюсушада спортны тренер булып эшләде, мәктәптә дә эшләп алды вакытында. Ул хәзерге вакытта кандидат мастер спорта по балиатлону дип аталган инде. Ул вакытында районда бик күп тапкыр чемпион булды. Башкирәктә ярышларында кызыл призларына призерлар булып кайтты. Шуннан соң аның белән бер рәттән без чыгып киткән укучылар булды. Гарипова Гөлнара, булды Мөхәммәддинова, апалысының Мөхәммәддиновалар булдылар. Кызлардан, җегетләрдән булды Ганиев Марат. Шуннан Латипов Айдар, Газетиновлар, алар Илеш районында беренчелекне бирмәделәр. Ул эстафета булмасын, ул 5 километр, 10 километр йөрү вакытлары булмады. Шунда лыжник булды безнең шуңа Юсупов Азат, көчле лыжник иде. Соңыннан инде безнең данлыклы монда спортсменнар чыга башлады инде. Иң беренчесе минем горурланганым Набиев Ангел Занифович инде. Мин моны иң беренче тренерымын. Гер күтәрү буенча мастер спортын нормативын үтәде. 2010 елда нормативын үтәде һәм былтыргы елда 24 октябрьдә аның power lifting буенча жим лежа дип аталып икенче мастер спорта званиесен алды. Ул бүгенге көндә Илеш районында беренче единственный дип әйтәбез, 2 тапкыр мастер спорты булган. Берсе гер буенча, берсе power lifting буенча. Ул шул вакытта серебряный призер булды Башкирияда потолканы ядро. Бүгенге көндә ул Дүртиле шәһәрендә мәктәптә белем бирә укучыларга. Ну, аннан соң безнең китәйне данлык ярышлар китте, ниләр китә спортсменнар белән Вилязова. Сузуфарова безнең выпускница Старлетама да яни физкультура институтына бетте. Күп вакыт призер булды арым спорт буенча, судья беренче категория волейбол ярышларын судья итте. Шуннан соң безнең чемпион Башкирия чыкты көрәш үзә Зинатуллин Урал Рәүләтович бүгенге көндә шул вакытта яши. Арым спорт буенча безнең призер булды республикада Шарифуллин Флорид, аны шул мәктәптә занимаскан кешеләр. Иң бүгенге дә безнең мәктәптә укытучы булып эшләгән Султанова Гарига Тагировна, ул чемпион республики по гиревому спорту булды и арым спорт буенча призер булды. Бүгенге дә безнең мәктәптә укучыларга белем бирә. Шулай безнең гиревларда түзеп киткәнне СССР вакытында ул Басыр вакытында булганда Юсупов Азат Расулович бүгенге көндә глава администрации безнең курбакта ул призер булды күтәрү буенча. Ул вакытта ул бик улы ниләргә казанышларга җиткән инде, җитеште. Бunda безнең шулай ветераннар дип. Безнең курбакта Кәҗәй авылы данлыклы спортсменнарга нык бай. Ветеран спортсменнар бар, аларның күпләре мәрхүм булды инде, без алар белән горурланабыз, аларның исемнәрен онытмай беләм. Көрәшче безнең чемпион Басыр СССР вакытында булган Фәргутин Рафит Ханифович. Аның кырында аны тагын бар Мөхәммәддин Бәдәви Минеттинович, монда да чемпион Басырлы националь көрәш буенча. Алар мәрхүмнәр инде безнең менә иң данлыклы бу Башкириядә, Татарстанда да дан казанган безнең Бикимов Җифхатипович курбакта булган. Ул гади крестьян баласы, җәтим бала.
Әтесе үсә оның ике сеңлесе була, аларда лыжниклар була, спортсмен була, Башкириядан донлыклы спортсменнар була. Ул үзе жүгүрү буенча була. Чемпион, Басырда чемпион була 2 тапкыр 10 километр һәм 5 километр яракка ярышканда. Икенче урынны ала 1 тапкыр 10 километр һәм Татарстанда 10 километрга жүгүргәндә беренче урын ала. Анда Татарстанда оның истәлекле язмалары бар инде. Оңа ышанмайлар. Ул что комбайнер булып эшләгән вакытында, урак үсте вакытында ул Татарстанга ярышка китә, комбайны ташлап, комбайндан бүген төшә дә икенче көне ярышка барып, шунда чемпион була. Менә аның сүзләре буенча оңа ышанмаганнар. Ул гади крестьян баласы механизатор булып эшләй, и шушындай казанышларга ирешкән. Шуңа без дә спортзал башында бит инде. Бүгінгі шаттықлы уақыт, оқушыларға яқты спортзал, жылы спортзал, бүтін нәрселер де бар. Онда оларға өздерінің сәлеметтігін арттырға, спорт түрлері білен жаймас етіп, өшерге оқырға ясындыларға. Яңартылган спорт залының сафка басуы укучыларда спортка кызыксынуны тагы да арттырып, яңа үрләр яуларга этәргеч бирер дип ышанабыз. Ойгил Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.